Татарстаннан читтә яшәүчеләргә татар телен саклау җиңелме? Яшьләрнең бу мәсьәләгә үз карашы бар. Милли җанлы булу өчен туган телдә аралашу гына җитәме? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, бүген тел милләт мәсьәләсе белән инде очрашкан кешеләр байтак. Һәм безнең әгәрдә инде Татарстанны гына алсак, шулай тел мәсьәләсе татар кешеләрен генә борчымый. Башка милләт вәкилләрен дә борчый. Ә менә читтә яшәүче милләттәшләр нәрсә борчый икән? Бүген шул сорауга җавап эзләрбез. Бүген студияда безнең төрле өлкәләрдән һәм төрле регионнардан килгән татарларыбыз бар. Һәр кайсыгыз белән танышып үтәсе иде. Менә Руфина, сездә татар теле белән хәл ничегрәк бүген? Татар теле белән ничек дип әйтим, шәһәрдә авыррак. Татар теле белән, инде авылларда татар телендә сөйләшә. Сез таныштырыгыз үзегез белән, кайлардан килдегез сез? Гомумән татарча аралашалармы сездә? Яшьләр бүген активмы, юкмы ул яктан? Мин үзем Бәрәңге районыннан, Марий-Эл республикасыннан. Безнең районда татарлар күп, һәм алар татар телендә аралашалар. Безнең мәктәптә инде алай татар теле бик каты үстерелмәсә дә, татар телләре, дәресләре бар иде. Ләкин шул вакытта да инде минем классташларым хәтта бик кызыксынмый иде татар теле белән. Менә шулай укытучы апа һәм мин шулай аралашып, икебез аралашып утыра идек. Минем ул вакытта да кызыксынуым бар иде татар теленә. Шәһәргә килгәч инде анда укый башлагач, мин аңладым, шәһәрдә гомумән татар телендә бездә сөйләшмиләр. Татарлар ничектер тартылмыйлар аны өйрәнергә. Шул Бөтенләй димәк сөйләшәгә, сез үзегез менә ничек шулай камил сөйләшәсез татар телендә? Мин татар гаиләсендә тудым. Бар тик гаиләдә генә сөйләшәсез димәк? Әйе, гаиләдә сөйләшәбез. Мәскәүдә ничек икән? Авырмы? Менә аңлашыла ул регионнардан да барыбер татар оешмалары да, татарлар ничектер берләшеп яши, татар авыллары аерым дип әйтик инде. Ә менә Мәскәү кебек зур шәһәрдә Рөстәм, авырмы татар телен сакларга? Вообще милләтне авыр сакларга. Татар теленә дә, бездә төрле курслар бар татар телендә. И кем кешетли өйрәнергә татар теленә, өйрәнә. Проблем бит юк. Ә менә җыелалармы яшьләр, киләләрме? Кая? Менә мин мәсәлән Мәскәүдә бүген күчеп килдем ди, эшли башладым ди. Һәм мин каяларга барып татар телендә аралаша алам бүген? Без бит организация инде молодежный, и безгә без ярдәм итәбез рабочей молодежи и студентам, күп студентлар килә Татарстаннан. Бездә при вузах 16 студенческих землячеств на основе принципа татарлар. Шулай инде. И алар вот безнең белән, без алар белән сөйлибез, алар безнең белән сөйлиләр. Киләләр күп Татарстаннан, вот егетләр, кызлар, алар чин татар телендә сөйлиләр и нас держат всех в форме. Алар белән сөйләгәч бик әйбәт була. Прям чин татар теле. Бәрзәнә, сез кайсы яклардан һәм шулай ук сездәге татар мөхите турында беләсез иде? Мин Самара шәһәреннән килдем. Бездә Самарда туган тел оешмасы эшләп бара. Ул оешмага инде 30 яшьтән артык. Туган тел оешмасының яшьләр үзәге белән мин эшне алып барам. Татар яшьләре бар, ләкин актив татар яшьләре бик әз. Ул безнең глобаль проблема инде. Ничә кеше менә бүген санап, алар санап бетереп буламы? Әллә алар кызганычка каршы 10 кеше. 10 кеше генә бүген. Да, активта. Ә калганнары барыбер тартылучылар һәм әлеге хәрәкәтләре кушылышлар юкмы? Без оештыра торган мероприятиеларга киләләр, ләкин безнең белән калмыйлар. Кызык аларга килергә, карарга, эшләргә теләмиләр. Һәм шундыйрак фикер яши, әгәр дә шул ук Татарстаннан, татарлар яшьтергән урыннан ерактарак булган сайын татар теленә мөнәсәбәт һәм гомумән милләткә мөнәсәбәт үсә бара дип. Рәзил килешә микән мондый фикер белән? Һәм син кайсы яклардан шул тамашачылар белән таныштырып үтсәң иде үзең? Хәерле көн барыгызга да. Мин Себер ягыннан булам үзем, шунда туып үстем, Ямалдан, 89 регион. Шунда тудым, шунда үстем, мәктәпне шунда бетердем. Нәрсә дип әйтәсе килә, Себер ягында телне саклау авыр, чөнки анда мәдәният сирәк. Анда Себер ягы бит инде ул Рәсәйнең икътисады иң беренче чиратта. Шунарга күрә анда басым шунарга ясала. Анда теге файдалы казылмаларга. Шунарга күрә телне авыр саклау. Бер-берсенә ничек бәйле алар? Файдалы казылмаларга игътибар бирү һәм телне саклау. Алар бәйләнгәнме бер-берсе белән ничектер? Ул якларда бәйләнмәгән, кызганычка каршы. Анда икътисад көчле, ләкин хөкүмәт милләткә ул якта булышмый инде дисәң була инде, кызганычка каршы. Әле анда да түгел, мен калса Татарстанда да, Казанда да айруча
ул монда кирәкле дәрәҗәдә эшләнелми ул эш. Монда да әле монда яшәгән яшьләр үзенең телен саклый алмый. Нәрсә инде монда чит төбәкләр турында сөйләргә. Менә сездә кайларга барып, шулай кемнәр белән аралашып була, яшьләр активмы гомумән, чаралар уздырылып торамы? Казандамы? Юк, сездә. Безнең якта кызганычка каршы татар оешмасы юк. Әйе, бездә яшьләр дә бик сирәк инде, безнең аеруча безнең шәһәрдә инде. Бездә өлкән буын күп. Шитергән өлкән буын, ләкин яшьләр бик сирәк. Менә ни өчен юк? Ләйсән, ни өчен Себер татарлары дигән төшенчә ул бит инде тулы бер аерым дөнья булырга тиеш кебек. Һәм татарлар һәм яшьләр дә моңа тартылырга тиеш кебек бер яктан, ләкин оешма юк. Менә бу мәсьәләне хәл итеп буламы берәр ничек? Бу авыр мәсьәлә чынлыкта иҗтимагый оешма төзер өчен фәкать эч кешенең теләге һәм аны юридик яктан теркәү генә кирәк. Әмма дә ләкин юридик яктан теркәү өчен дә финанслар кирәк һәм аның артыннан йөрергә, яңадан безнең отчетларын тапшырырга. Моңа бәлки шуның белән Юк, ихтыяҗ да кирәк бит. Әгәр дә ул эч кеше өчен генә кирәк икән, аның мәгънәсе дә булмый. Мәгънәсе дә булмый, килешәм, ләкин Себер татарлары алышынлыкта бүгенге көндә бик актив, ләкин башка шәһәрләрдә алар Тубылда, Төмәндә, менә башкарак шәһәрләрдә, Себердә бит инде барыбер бик күп дәрәҗәдә нәкъ 90нчы елларда күчеп киткән, Татарстаннан күчеп киткән, эшләргә дип киткән кешеләр күп. Минем мәсәлән үземнең туганнарым да Нижневартовск шәһәрендә яшиләр һәм мәсәлән алар ел саен Казанга, Татарстанга кайталар. Татарстанга түгел, Бөгелмә районына минем апам кайта. Һәм менә беләсезме, аның кызы да кызганыч татарча бик авыр сөйләшә, әмма дә ләкин әбисендә үсү сәбәпле менә азмы-күпме дәрәҗәдә ул балада үзең татарлык дигән әйбер бар. Һәм шуңа күрә менә андыйлар саны чынлыкта күп. Кайбер төбәкләр менә күз салсаң Самарада мәсәлән ни өчен ун гына кеше йөри икән дигән хәтта сорау туа. Аның турында сөйләшербез әле без. Әйе. Монда инде менә гомумән бик кискен димәк. Сез үзегез менә ничек шулай саф татар телендә сөйләшәсез? Гаиләдән киләме бу, тәрбиядәнме? Һәм сезнең өчен нәрсәгә кирәк ул? Әйе, әлбәттә гаиләдән, нигез гаиләдә. Әти-әниемгә рәхмәт һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән татар телле булып үстем инде мин. Нигез алардан һәм инде әдәби телне мин белмидем элек. Мин Татарстанга кайткан сайын, безнең инде әбиләр, бабайлар Түбән Кама ягыннан. Шунарга күрә кайткан сайын телевизорны кабызабыз да ТНВ карыйбыз бит инде. Әдәби телне белмәгәч, аңламыйсың, нәрсә турында сөйлиләр микән бит инде, теге урысча, татарча сөйләп, теге катнаштырып, сөйләшеп үскәч, бик әле аңламыйбыз инде. Шунардан соң теләк туды инде мәйтәм. Нишләк инде мин үземнең телемне белмим соң ул. Ничә яшьтә туды бу теләк? Бу теләк 15-16 яшьтә микән инде, шул мәктәпне бетерүдән соң инде. Шунарга күрә шуннан һәм нәрсә дип әйтәсе килә, телнең байлыгын үстерү өстендә эш алып барганда мин үземә үрнәк алдым Кавказ якларында яши торган милләтләрдән. Безнең Себер ягында алар күп, татарлар кебек күп. Ләкин аларга карасаң, алар кайда гына яшәмәсә дә, барыбер туган телен саклап калалар. Һәм традицияләрен әле гомумән. Әйе, гореф-гадәт итеп аны кабул итәргә буладыр инде алардан. Менә аларда андый мәсьәлә юк. Татарлар алардан да күбрәк бит инде, ләкин татарда андый мәсьәлә зур. Мин белмим ничек шулай буладыр инде, мин алар инде һәм алар күмәк яшиләр. Аларда ни өчен кеч, алар күмәк яшиләр. Димәк, алардан әле үрнәк аласы бар. Бар, әлбәттә бар. Ну мин алардан алып, шулай тоже телемне үстердем инде. Һәм без тапшырган берсендә шулай ук менә бу регионнардагы татар теле, милләт үсеше турында сөйләгәндә, шулай ук тагын бер мәсьәләгә игътибар иткән, ул да булса, күп очракта ни өчендер барыбер менә Казан бар безнең, Үзәк бар, Татарстан бар һәм алар да күпмедер дәрәҗәдә безгә ярдәм итәргә тиеш дигәнрәк фикерләр аңлый. Зөфия, чыннан да шулаймы бу? Һәм регионнар үзләре бу очракта нәрсә башкарырга тиеш? Һәм Казан һәм Татарстан инде ни дәрәҗәдә ярдәм итәргә тиеш? Менә аңлашыла, көннәр уздырыла, форумнар уздырыла инде, ләкин бу гына бит инде шул ук алар кайтып китәләр дә регионда хәл үзгәрми дигән фикер тумыймы? Әйе, мондый фикерләрне еш ишетергә туры килә. Чыннан да андый фикер яши. Безнең барыбер алар килеп монда йөз тотып яшиләр инде алар. Казанга, Татарстан ягына йөз тотып яшиләр һәм яшьләр шунда тартылалар да. Шуңа алар менә мондый ниләргә дә бик теләп кайталар, татар яшьләре. Ләкин шулай ук аларның активлары менә җаннарында, мондагы кызлар, егетләр кебек җаннарында менә шундый хис туганы, үзләренең миллилекләрен аңлаганнары килә. Һәм аларның әлбәттә Татарстаннан ниндидер ярдәм дигәндә
бу форумнарда, мындай проектларда ниндидер аларга база бирергә, ниндидер киңәшләр бирергә, ничек эшләргә икәнен күрсәтергә, ничек тартылырга икәнен күрсәтергә, бәлки нәрсә беләндер ярдәм итеп җибәрергә. Шундый эшләр белән, без шәхсән шундый эшләр белән шөгыльләнәбез, шулай тырышабыз. Үз нәтиҗәсен бирә микән булайса? Менә шуннан да киңәшләр биреп кенә алар анда әйткәнебезчә инде монда система ничек көйләнергә тиеш? Шул ук җирле җитәкчелек кызыксынырга тиеш моның белән татар яшьләре үзләре генәме, әллә инде шул ук Казан һәм Татарстан барыбер ниндидер йогынтысы булырга тиеш дип саныйсыңмы? Дөресен әйтимме? Дөресен генә әйтергә кирәк. Без системаны дөрес төземәгәнбез. 90-нчы елларда ук һәм бүгенге көндә әлеге төбәкләр белән эшли торган Казандагы оешмалар күп яклардан инде Русия әйткәндә мы провалились. Без күп әйберне югалттык. Һәм моны танырга вакыт. Беренчедән, сабан туй уздырып кына, уен көлкегә кырып кына, татарның татарлыгын саклап калып була, без аны инде күпмедер дәрәҗәдә саклап калдык, ләкин киләсе буынга бу кызык түгел. Моны ачык аңларга һәм кабул итәргә кирәк. Аннары соң менә бу буыннан соң килгән егетләр, кызларның балалары татарча килеп, менә шушында татарча сөйли алырмы? Мин моңа бик ышанмыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки система юк, бездә уку-укыту системасы төзелмәде. Һәм мин гомумән татар теле гаиләдә генә сакланырга тиеш дигән фикер белән берничек тә килешә алмыйм. Беренчедән, мин аның бер үрнәге, без өйдә дә татарча сөйләшәбез. Әмма ләкин мине заманында әти-әни татар гимназиясына биреп тәрбияләмәсә, мин татар журналистикасы факультетына кермәсем, мин Идле яшьләр үзәгендә эшләмәсем, һәм мин бүгенге көндә Татмедиада эшләмәсем. Монысы факт. Ләкин мин шушы еллар яшәп, мин бер кайчан да үземнең татар телендә укуыма зарланмадым һәм аның бер начар ягын да күрмәдем. Төбәкләр белән эшне алып барганда, монда бөтен яклап эшне алып барырга кирәк. Аларны елына 1-2 мәртәбә 500-2000 кешене җыеп, эшмәкәрләр форумы, башкаларны без әлеге юлдан дәвам итә алабыз, әмма ләкин кемнәр анда килә? Һәм әлеге чараларның нәтиҗәлелеге күпме дәрәҗәдә, ничә процентны тәшкил итә? Зур сорау туа. Шәхсән минем өчен әлеге өлкәдә эшләгән кеше буларак, минем мәсәлән бик күп сорауларым туа. Менә киләсе татар яшь буыны чыннан да татарча сөйләшерме һәм ни дәрәҗәдә телне саклап калалар икән, бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңавастар телеканалда Таяну нуктасы тапшыруы бик четерекле һәм җитди мәсьәләгә килеп җиткән идек без рекламага кадәр. Шуннан да татар теленең киләчәге турында. Менә сезнең төбәкләрдә дип әйтик, сезнең регионнарда сез ничегрәк балаларыгызга татар телен өйрәтәсезме? Һәм гомумән гаилә коруда бит әле бик мөһим мәсьәлә. Сезнең өчен менә шул ук үзегезнең милләтегездән булу мөһимме? Хатыныгызның я ирегезнең ничек уйлыйсың, Рафина? Безне бит инде, мәсәлән, минем үземне кичкенәдән өйрәтәләр. Син кияүгә чыкканда ул үз кеше булырга, үз кешең булырга тиеш, татар кешесе булырга тиеш дип өйрәтә. Миңа калса бу мөһим. Әйе, татарда инде татар телен саклап калуда инде гаилә бик зур урын ала. Чөнки баланың теле ачылганда да син аның белән русча сөйләшәсең икән, ул шуның белән дәвам итәчәк. Татарча сөйләшә башлыйсың икән, ул татар теленә, аның татар теленә ничектер ярату хисе уяна. Менә әгәр дә без инде монда аңлашыла, Татарстанда һәм татар теле өчен янып киеп яшәүчеләр, алар әлбәттә балаларын татар теленә өйрәтәчәкләр, ансы һичшиксез. Менә мәсәлән, Рөстәм, син ничек җавап бирәсең? Ни өчен син үз балаңа татар телен өйрәтергә тиеш дигән сорауга җавап бир әле? Инде мин уже шул детстводан бирле миңа әйтәләр иде, яшь вакыттан Рөстәм, син татар. Шулай диеп инде ул исемдә калды, и бөтен дөньям күпме ел үтә, мин шуны беркайчан да онытмыйм. И инде үземә әйттем, татар хатыным да булырга тиеш, балалар да татар булырга тиеш, татар телдә булырга тиеш, и бөтен традициялар кайсысы безнеке бар булырга тиеш. Минем семьяда катем укыганда бөтен ни белергә тиеш. Шулай. Димәк, син башка вариантлар карамыйсың, да бары тик татар хатыны һәм бары тик татар балалары гына. Ие. Ләйсән, син инде фикер белән килешмәдең. Мин гомумән баланы тәрбияләү мәсьәләсендә, гомумән мин беренчедән бик шатланам яшьләрнең менә шундый позициядә булганына. Димәк, чыннан да менә сезнең өегездә сезгә аны сеңдергәннәр. Ләкин егетләр, кызлар, минем бәләкәй балам бар. Һәм мин Татарстанда яшим. Һәм минем балам гади генә балалар бакчасына китеп, 3 яшькә хәтле, әле 3 яшендә тулмаганда, туп булган, туп бер атна эчендә метчикка әйләнеп,
Мин мәсәлән үзем генә бүгенге көндә менә шушы баланы яңадан өйдә күпме татарча мультиклар каратып, мәсәлән татарча җырлар җырлатып, газета журналлар яздырып, аның белән бергә утырып укып, аларның һәрбер биргән биремен эшләп, видеоларын карап утырганымны үзем генә беләм. Һәм шуңа күрә мин мәсәлән бүгенге көндә хәтта Татарстанда яшәп тә минем улым киләчәктә 100% минем кебек әдәби телдә сөйләшә алырмы дигән сорауга мин зур сорау билгесе куям, чөнки мине укыткан кебек шушындый татар гимназиялары бармы? Юк, Казанда. Алар икәү генә. Минем бала анда эләгә алырмы? Мин белмим. Бу мәсьәләне без тапшыруда күтәргән идек. Хәтта татар рухлы, татар җанлы кешеләрнең дә балалары, алар инде гаиләдә аңлашыла, менә гаиләдән чыккач, инде шул гаджетлардан соң да мохит юк. Рус телендә сөйләшә башлый. Мохит бик аз, ул бик тар. Менә шул иң зур проблема. Без аны киңәйтергә тырышабыз, төрле чаралар аркылы шәһәр күләмендә үткәреп, башка районнарга чыгып, чит төбәкләрдә. Әмма ләкин бу хәрәкәт бик авыр бара һәм монысы факт. Фәрзәнә, килешәсезме бу фикер белән? Чыннан да авырмы хәзер менә киләсе буынны милли җанлы итеп тәрбияләү? Бик авыр. Казанда да шул гимназияларга эләгергә бик авыр, регионнарда инде ул. Татар телен укытылышы ниндирәк менә сездә мәсәлән? Самарада бар татар мәктәбе, яктылык мәктәбе. Син үзең анда укыдыңмы, Фәрзәнә? Юк, мин анда укымадым. Мин татар телен гаиләдә татарча сөйләшеп өйрәндем. Идел яшьләр үзәге оештырган форумнарга йөреп, үземнең телемне шулай беләм. Әлеге мәктәптә укучылар синеңчә менә татар телен беләме алар? Татар телендә аралашамы? Әле ул бары тик менә шул ук аерым дип әйтик инде, менә бу шул ук форумнарда, бергә очрашкан урыннарда гына йөрүчеләргә генә хасмы бу күренеш? Укучылар татар теленең барлыгын белә. Алар ул телдә аралашмыйлар, переменнда да алар урысча сөйләшәләр, чөнки без Русия исеме татар дип кенә кала инде монда мәктәпне, шулаймы? Әйе, татар телендә бар, татар телендә алар татарча сөйләшә. Бүтән дәресләрдә дә укытучылар татар сүзләрен кыстыралар, но балалар үзләре аралашмыйлар татар телендә. Разил, менә сездә татар мәктәпләре юктыр инде ул? Бөтенләй юк. Менә бу әгәр дә булу ихтималын күз алдында тотсак, ничек уйлыйсыз? Моңа ихтияҗ булыр идеме? Кешеләр шул ук Себер татарлары дип әйтик, алар татарча сөйләшә башларлар иде микән? Бик авыр сорау. Мөхит юк бит. Бәлки мөхит булса, булыр янды теләк. Тик мәктәп булдырып кына белмим. Мөхитне булдыру кемнән тора? Сезнең кебек яшьләрдән тормыймы ул? Гаиләдән һәм милләттән инде, әлбәттә. Менә синең кебек яшьләр бар ди, берләшүче, бер идея белән янып йөрүче, ни өчен сезгә ниндер оешма булдырмаска шул ук үзегездә булмаган, ниндер үзәк, нәрсә комача улый сезгә бүген? Безнең шәһәрдә, безнең бик кечерәк кенә шәһәр, 20 меңлек кенә анда кешеләрнең саны, анда татарлар инде белмим, 5% тәшкил итә микән инде. Әткәнемчә яшьләр юк безнең шәһәрдә. Өлкән буын бар, тик яшьләр юк. Шунларга күрә шундый теге ярдәм итәрлек яшьләрдән ярдәм көтеп булмый инде, кызганычка каршы. Һәм киләчәктә алар бөтенләй дә булмас. Булмый инде, каян булсын соң инде. Китәләрме яшьләр шулай? Яшьләр китәләр, әйе, кызганычка каршы китәләр, зуррак шәһәрләргә инде. Шунларга күрә безнең якта бары тик хезмәт кенә инде. Һәм төрле юллар белән моны бит ниндер оешма төзеп кенә түгел, һәркем үз мисалында да күрсәтәләр. Өстәм син ниндирәк эшләр башкарасың? Безгә шулай синең инде шөгыльләнүләрең турында кызыклы гына мәгълүмат та җиткергәннәр иде. Инде, бездә төрле проектлар, мин инде милләтне сакларга, в том числе тел сакларга өчен собирать иттем хәзер гравюралар төрләрне. Алар инде бик инде аларга некоторые гравюраларга 200-дән ел артык. Шулай инде настоящий, оригинальный, мин инде телим шул инде выставканы нитәргә, и шул выставкада аны нитсәм иде урысча, татарча, английсча язарга, ул как раз тел сакларга өчен бик кирәк булыр. Шул гравюралар европейские мастерлар эшләделәр Франциядан. Һәм без экранда да күрәбез әлеге эшләреңне син. Алар шундый да инде төрле яклардан. И вот мин шулай считаю, что аларны надо җыштырырга да и выставка итәргә. Милләтешкә күрсәтергә. Үзеңә ниндер рухи ләззәт бирәме, әллә син ниндер киңрәк аудиторияга чыгару максатыннан да эшлисеңме? Юк, мин шулай дип уйлыйм. Тагын да бер-ике работаларны җыштырам да, можно выставканы нитәргә, чтобы бөтен милләт күрде. Ул бит тарихка көчле, шулай инде. Менә бу регионнарда яшәүче татарларны Зөлфия уйлыйсың, берләштерүче ниндер аерым бәлки оешмамы, ул аңлашыла, көннәр үткәрелә, форумнар уздырыла, бәлки аерым бер оешма кебегрәк безгә кирәк түгел микән берәр аерым
формат дип әйтик инде бу очракта. Оешма дигәндә без бит инде гомумән алар белән ел дәвамында да эшләргә тырышабыз. Нәрсәләр эшлисез? Идел яшьләр үзәге. Без алар белән ничек эшлибез? Безнең бар проектлар яшьләргә генә түгел, балаларга да. Һәм гомумән милләтебез хәзинәләр дигән мәсәлән балалар сменасы бар, әйме? Анда төбәкләрдән төрле балаларны берләштерү, җыю һәм ул профильле смена, анда татар теле укытыла һәр көнне берникадәр дәрәҗәдә без аларга ниндидер нигезен булса да салырга тырышабыз инде. Менә шул Фәрзәнә дә ул сменага йөреп үскән бала. Ул да белә һәм алар киләчәктә дә шул ук вакытта бала вакытларыннан аларның активлыгын арттырып, моңа тартылуны максат итеп куябыз. Һәм алар менә татар яшьләре көннәренә дә киләсе проектларга да киләләр һәм үз оешмаларында эшлиләр. Фәрзәнә мисалында да күрәбез. Шуңа аннан соң ел дәвамында да аларның анда ниндидер проектлар үткәргәннәрен карап, алар белән элемтәдә торырга тырышабыз. Һәм никадәр мөмкинлек бар ярдәм итәргә, бәлки анда барып булышырга нәрсәләрдер оештырырга, шундый эшләрендә башкарырга тырышабыз инде. Монда аңлашыла, регионнардагы яшьләр һәрбер мисалында күренеп тора, гаиләдән тәрбия килгән, инде шул ук милли җанлы булып һәр кайсыгызында үстерергә тырышканнар, ләкин тагын бер төп мәсьәләгә без бит инде килеп җиттек монда. Ләйсән башлаган иде әлеге теманы, нәкъ менә ничә яшькә кадәр менә бу милли үзенчәлекләрне үстереп була икән һәм тәрбияләп балада. Һәм хәзерге мәсәлән шул әти-әниләргә кайберләренә инде соң түгелме икән? Түгел. Милли үзеңне кайсы яшьтә дә аны үзеңдә булдырырга мөмкин һәм миңа калса бала чактан башланганымын чын дөресен әйткәндә иң шәбе инде. Бала әзерлекле булып килә һәм шушы темада үсә менә егетләр, кызлар кебек киләчәктә дә татар гаиләләр төзеләчәк, безнең балалар татарча сөйләшәчәк дип менә шушындый бер монда яшьләр генә китте. Әмма дә ләкин, мәсәлән, 18-20, хәтта 30 яшьтә килеп, беренче мәртәбә менә шушы татар мөхитенә эләгеп, татар телен өйрәнә башлаган егетләр, кызларны мин бик яхшы беләм. Хәтта Казанга күченеп, үзләренең бизнесларын менә монда булдырып, бүгенге көндә алар балаларыбыз татарча менә шушы Казанда үссен дигән теләк белән бар. Моннан теге, ой, мин бу яшьтә инде уздым, димәк, мин татар телен өйрәнә алмаячакмын дигән әйбер түгел. Чит телләрне кайсы яшьтә дә өйрәнәбез бит. Безнең өчен бүгенге көндә миңа калса 21 гасырда андый шикләр юк һәм булырга тиеш түгел. Татар телен өйрәнү өчен дә шикләр юк. Шуңа күрә, әгәр дә телисез икән, сез аны бүген дә тотынып өйрәнә аласыз. Сезгә 30 яшь булса да, 40 булса да, хәтта 50 яшь булса да, чөнки сезнең оныкларыгызның азмы күпме дәрәҗәдә менә шу татарлыкка омтылу, тартылуга сәбәп булыр иде ул. Безнең оешмадагы иң актив яшьләр ул Идел яшьләр үзәге оештырган милләтебез хәзинәләре профиль сменасында үскәннәр. Бер генә елда түгел, 2-3 ел саен йөреп, алар анда төрле мастер-классларга үзен татар яшьләре белән бөтен Россиядән килгән аралашып, хәзер үзләрен чын татар дип хистәләр, ишеннән генә ул актив аларның энергиялары бар эшләргә оешмада. Димәк, бу очракта да менә киләчәк якты күренәр. Сез ничек уйлыйсыз, киләсе буын җана да безнең татар рухлы булып үсә аламы? Минемчә, әйе, бу сорауга әйе дип җавап бирәм. Дөресен генә әйткәндә, киләчәк буын ул бит инде бездән тора. Без аларга бу татар теленә яратуны сеңдерергә тиеш. Ул инде алар аны ничек алып барачак, ул инде алардан тора. Бездән инде безнең төп максатыбыз аларга шушы идеяны җиткерү. Һәм нәтиҗә ясап әйтсәк, Разил, менә татар яшьләренең менә урыннарда булсын, Татарстанда булсын һәм чит регионнарда булсын, милли эшчәнлеген алып баруда һәм милләтнең үсешен күрүдә нәрсә таян нуктасы булып тора? Иң беренче чиратта миңа калса хөкүмәт ярдәм итәргә тиеш, айруча Татарстан. Әгәр дә ул ярдәм итмәсә, бернинди файдасы булмас. Анда оешманы булдырабызмы, юкмы? Кызганычка каршы монда бит инде финанс яклары да бар. Шунарга күрә миңа калса хөкүмәт булышмаса юк. Ләйсән, менә бу очракта ситуацияны яхшыртыр өчен һәм үзгәртер өчен, татар яшьләре үсештә булсын өчен нәрсә таян нуктасы булып тора? Миңа калса, әлеге егетнең сүзләрендә бик күп хаклык. Һәм безгә бүгенге көндә чит төбәкләр белән эшләүнең системасын яңадан алып карарга кирәк. Иң яхшы практикаларны калдырып, булмаганнарын алып куярга һәм аларга булган акчаны исраф итмәскә.
киресенчә булган, чын-чынлап эшли торган проектларга аларны юнәлтергә, чөнки Татарстан ярдәм итмәгән очракта төбәкләр эшли алмаячак. Һәм монда алтын урталык төбәкләрнең үз тырышлыгы, ягъни андагы татарларның активлыгы һәм Татарстанның ярдәме белән миңа калса әле хәлне яхшыртып була. Буларның икесенең берсе генә юкка чыга икән, кызганыч, ул төбәкләрдә оешма да юк, мәктәп тә юк һәм без андагы татарлар санын да югалтабыз. Дөрестән дә милли җанлы татар яшьләренә башкалар да булышсын иде, бары тик уртак тырышлык белән генә милләттә үсештә булачак. Исәнлектә күрешергә язсын.